Сәлам, дуслар! Сәлам. Сезнең белән Сабантуй журналы һәм әлбәттә фән лабораториясы. Минем исемем Алсу. Ә мин Әниса. Без минем ярдәмчем Әниса белән тәҗрибәләр үткәрергә яратабыз. Әйе, һәм бүген без сезгә дә бер кызыклы тәҗрибә тәкъдим итәчәкбез. Бүген без сезнең белән бер матдә белән эш итәчәкбез. Әниса, монда безнең крахмал дип язылган. Крахмал безнең кибетләрдә сатыла, һәм без аның берничә үзлеген карап үтәчәкбез. Безнең бу стаканда гап-гади су. Һәм Әниса, миңа синең ярдәмең кирәк булачак. Менә сиңа кошык. Һәм без крахмалны шушы стаканга салабыз. Әйдә. Әйдә, тагын бер кошык. Ого. Һәм тоякчык белән болгатып җибәрәбез. Әйдә. Хәзер без сезнең белән чын химик реакция үткәрәчәкбез. Моның өчен безгә йод дип аталучы матдә кирәк булачак. Алга таба без Әниса белән уларны саклау өчен перчаткалар киябез. Бусы һәм буны. Дуслар, шулай ук өстәлне саклау өчен җәймә яисә кагаз битләре җәеп куегыз. Ура, биргешне. Молодец. Хәзер без сезнең белән крахмаллы суга йод тамызып карыйк. Син игътибар белән карап тор. Ярдәм. Ого. Әниса, ничек уйлыйсың? Безнең яшелчә җиләк-җимешләрдә крахмал бармы икән? Бәлки бар. Бәлки бардыр. Без беләбез, безнең йод крахмал белән очрашканда шәмәхә төскә керә. Һәм без синең белән төрле яшелчә җиләк-җимешләргә йод тамызып карый алабыз. Әгәр дә безнең яшелчә җиләк-җимешләр шәмәхә төскә керә икән, димәк, аларда крахмал бар дигән сүз. Иң беренче яшелчә ул безнең бәрәңге, барыбызга да таныш. Бәрәңгене безгә пычак белән кисәргә кирәк. Һәм сезгә бу эштә өлкәннәр ярдәм итсен. Әниса, ал бәрәңге безнең йод тамызып чаксын. Һәм безнең бәрәңге әкренләп шәмәхә төскә керә. Димәк, бу нәрсә дигән сүз? Анда крахмал бар. Бик дөрес, безнең бәрәңгедә крахмал бар дигән сүз. Бананда крахмал бар микән? Ничек уйлыйсың? Бар. Әйдәгез әле Әнисәнең гипотезын тикшереп карыйк. Без шулай ук бананны кисеп җибәрәбез. Так, Әниса, син тотып тор. Һәм аңа йод тамызып карыйбыз. Һәм моны кагаз яки җәймә өстендә эшлибез. Шулаймы, Әниса? Өстәлне саклау өчен. Анда крахмал бар. Әйе, һәм безнең банан шулай шәмәхә төскә керде. Димәк, безнең бананда да Бар крахмал бар дигән сүз. Так, әйдәгез әле кыярны тикшереп карыйк. Әниса, бәлки бу юлы син тамызып карарсың? Әйдә әле. Һәм әкрен-әкрен тамызабыз. Анда крахмал бар. Каралы игътибар белән шәмәхә төс бар микән? Юк. Мәсәлән, без банан белән чагыштырсак, безнең кыяр шәмәхә төскә кермәде, шулай бит? Анда без йодның үз төсен генә күрә алабыз. Димәк, бу нәрсә дигән сүз? Крахмал юк. Безнең кыярда крахмал юк дигән сүз. Һәм безнең тагын бер җиләк-җимешебез калды. Әниса, син алма яратасыңмы? Ярый, әйдә әле тикшереп карыйк. Так, тамызгычны тот. Һәм без әкрен генә йод алабыз. Шулай ук алмага йод тамызып карыйбыз Әниса белән бергәләп.
Мен сиңа бераз ярдәм итәм. Анда крахмал юк. Әйбәтләбрәк караса, без бераз гына шәмәхә төс күрә алабыз. Шулай бит? Бу нәрсәне аңлата? Мәсәлән, бәрәңге безнең куе шәмәхә булды, банан шулай ук куе шәмәхә төскә керде. Кыярда шәмәхә төс күрмибез, һәм алмада без бераз гына шәмәхә төс күрәбез. Бу безнең алмада бераз гына крахмал бар дигән сүз. Бәрәңгедә һәм бананда крахмал безнең бик күп, кыярда бөтенләй юк, ә алмада безнең бераз гына крахмал бар. Әнисә, син бу бәрәңге ашадыңмы? Юк. Алма ашадыңмы? Әйе. Димәк, синдә дә крахмал булырга тиеш, шулай бит? Әйе. Әйдә, тикшереп. Карале, Әнисә, синдә шәмәхә төс күренәме? Юк. Юк, ни өчен синдә крахмал бар, кулың шәмәхә төскә керми? Белмим. Чөнки крахмал синең ашказаныңда эшкәртелеп, башка матдәгә әверелә. Һәм крахмал безнең организмыбыз өчен бик тә мөһим. Ничек соң сиңа бүгенге тәҗрибә ошадымы, Әнисә? Бик ошады. Дуслар, күреп торганыгызча, тәҗрибәләр үткәрү шәп шөгыль. Шуңа күрә сез бу тәҗрибәне өйдә өлкәннәр белән эшләп карый аласыз. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Күрешкәнгә кадәр. Пока-пока.